Сәлем җәмәгать. Сезнең белән мин Булат Шәйми һәм бүген без Әйдә онлайн проекты белән Easy Tatar, Easy Tatar дип аталган яңа видеолар башлап җибәрәбез. Һәм бүген мин сез белергә тиеш 10 татар гыйбарәсе турында сөйләячәкмен. Ярый, күп сүз сүз беләсез. Киттек. Беренче гыйбарә. Бер килеш. Яисә бер кие. Артык яңалыкларыгыз булмаганда, хәлләрегез бер кие дә барганда, шулай дип җавап бирә аласыз. Мәсәлән, сәлам, ни хәл соң? Сәлам. Бір келеш, үзінде. Икенші ғибәрә. Алда гүл, артта шешәк. Бу исә хәлләрегез бик яхшы булганда шаяртып әйтелә торган ғибәрә. Чөнки алда гүл һәм алда гүл бер төрле языла. Шуңа күрә. Сәлам, ничек хәлләр? Сәлам. Алда гүл, артта шешәк. Үшінші ғибәрә. Ниләр җимереп йөрисең? Монысын исә сез берәр дустыгызны, я танышыгызны узак вакыт күрмичә торсагыз, я исә көтмәгәндә очратсагыз әйтә аласыз. Мәсәлән, "О, сәлам Булат, ниләр җимереп йөрисең?" Ярый, алга таба. 4-нче гыйбара. Мәйтәм. Аның тулы варианты мин әйтәм. Тис яшкәндә мәйтәмгә әйләнә. Нинди генә ситуацияны алсак та, ул бик еш кулланыла. Мәсәлән, сез кемгә дә булса, нидә булса әйттегез, алар сезне ишетеп бетермәделәр һәм кабатлаганда сез әйтә аласыз. Мәйтәм, бүген төнлә рейвка барабызмы? 5-нче гыйбәрә. Нәрсә дигән сүз инде бу? Моны сез аптырап калганда, берәр хәлдән гаҗәпләнгәндә, я берәр кешенең сәер тотышына карата әйтә аласыз. Мәсәлән, нәрсә дигән сүз инде бу? Без бит пластик капчыкларны бүтән кулланмыйбыз дип сөйләшкән идек. 6-нче гыйбәрә. Күңелгә авыр алма. Әйе, Хайдар Бик ишеп җырлавынча, күңелеңә авыр алма, тормыш түгел, алсу алма. Әлеге гыйбарәне сез төшенкелеккә бирелгән бер кешегә әйтә аласыз. Күңелеңә авыр алма син аны, Галимҗан. Дөньяда бетмәгән бит башка кызлар. Аның кебек югарын бүтән. Сез шуны аңлыйсыңмы, юкмы? 7-нче гыйбарә. Алла буйырса. Тиз сөйләмдә ул Алла бирса дип кыскартылып әйтелә. Моны татарлар мөселман буларак үзләренең киләчәк планнары турында яисә ни дә булса булачагына өметләнүләрен күрсәтер өчен куллана. Мәсәлән, пластик таякларны кагазга алыштырырлар әле Алла бирса. 8-нче гыйбарә. Була торган хәл. Бу гыйбарәне сез шулай ук кемдә дә булса тынычландырыр, юатыр өчен куллана аласыз. Мәсәлән, ярый, кайгырма. Була торган хәл. Мин дә бер юлы түзә алмадым, ит ашадым. Ой, шундый тәмле. Веган булуы җиңел эш түгел. 9-нче гыйбарә. Туктап тор әле. Моны сән сезне эшләгән вакытта берәрсә бүлдерсә, яисә шундый да булса артыннан өлгермәсәгез әйтә аласыз. Мәсәлән, ваз гитараны килеп язмыйсың сен? Туктап тор әле, сторизны яздырып бетерим башта. Һәм инде ахыргы 10-нче гыйбарә. Абау, кит моннан. Бу шакату күбрәк хурлауны белдерүче гыйбарә. Абау, кит моннан. Нурбек тагын интервью вакытында авызына микрофон капкан. Хәзер сезнең өчен бонус буларак тагын 2 өстәмә гыйбарә. Абау, көндәлек үзегенә дә бик еш кулланыла торган гыйбарә һәм бик киң эмоцияләр спектрын белдерә торган гыйбарә. Гаҗәпләнү, соклануудан алып, шимтә һәм куркуга кадәр. Һәм икенче гыйбарә Астагфирулла. Инглишә Oh my god. Үтәк шуңа кадәр. Ярый, дуслар, әлегә бу чыгарылыш тамам. Видео астына үзегезнең фикерләрегезне язып калдырыгыз, дусларыгыз белән бүлешегез, һәм әлбәттә инде киләсе видеоларны карап барырга язылыгыз. Исән-сау!